Қайырлы кеш, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүтін дүние татар конгресінің Башқұртстандағы вәкілдігі һәм Башқұртстан татарларының милли мәдәни автономиясының қонатасында шығып келуші Ихлас тапшыруының яңа шығарылышын иғтибарыңызға тәқдим итәбез. Бүгінгі қонағыбыз Русияның һәм Татарстанның атқазанған Башқұртстанның халық артисті Салауат Юлаев есімдегі дәулет премиясы лауреаты, эстрада жыршысы Нәзифә Жәуәтқызы Қадырова. Нәзифә ханым, хәйерле кешләр исәнмесез? Хәйерле кеш, исәнмесез? Шул кадәр шатбыз сезне студиябездә күрергә. Рәхмәт килгәнегез өчен, чакыруыгызга җавап иттереп. Күптән мен әйтәм, нишләп мине чакырмыйлар икән әле дип уйлаган вакытлар бар иде. Рәхмәт, шын күңелдән рәхәтләнеп йөгереп килдем. Рәхмәт. Сезнең белән очрашуга, аралашуга. Нәзифә ханым, әйтегез әле зинһар, менә сез шул кадәр күркәм иттереп, кызларның яшен әйтергә ярамаса да, әйтегин тамашачыларыбызга. 70 яшьлек юбилейыгызны билгеләп үттегез. Беренчедән мин үземнең исемнән һәм үзебезнең төркемебез исемнән, эш төркеме исемнән сезне чын күңелдән шушы матур күркәм бәйрәмегез белән котлыйсым килә. Рәхмәт, рәхмәт. Һәм икенчедән үземнең соклануымны белдерәсем килә. Мин сезне күпме дәрәҗәдә белгән кеше буларак, без сезнең белән күршеләр дә бит инде җитмәсә. Сез шул кадәр соклануга, сокландыргыч кешесез. Мин сезне читтән генә кайбер чакта күзәтеп торам тәрәзәдән дә, ничек сез кешеләргә ярдәмчелсез. Хәтта шул ук кибетте дә, элек әле без сезнең белән якыннан аралашмаган чакта, кибеттә йөрисең һәм Нәзифә ханым килеп чыга чәчкә кебек матур иттереп, һәм берәр әбигә берәр нәрсә алышамы, ярдәм итәме, үз чиратын бирәме, мин шунда сезне күреп исем акылым киткән исте. Сез шундый дәрәҗәләргә, шундый исемнәргә күтәрелсәгез дә, кешелеклелек һәм гадилек дигән нәрсә сезгә, сездә шулкадәр сакланган икән. Аллаһа шөкер. Ул Аллаһ Тәгалә бүләге инде ул. Кеше теге искусственно гына булдыра алмый андый эшләрне. Ул кеше аның белән туадыр мөгаен дә. Гомумән мин Аллаһ Тәгаләгә бик тә рәхмәтлемен. Миңә шундый матур әти-әниләр биргәннәр. Мине шундый матур тәбигат кочагында туганмын, Аллаһа шөкер. Туганнарым шундый кешелеклеләр, матурлар, шундый миңә сәләт биргән, шушы сәләтне үстерергә тырышлык, эшчәнлек, эш сөюлек биргән. Аллаһа шөкер. Һәм шуның белән шушы эшендә нинди нәмә бар, шуның белән мин халкым белән, тамашачыларым белән, күршеләрем белән шулай бүлешеп яшәргә тырышып ятам. Сез менә әйтеп үттегез бит, әти әнием дип. Әле без шушы әңгәмәне оештырыр алдыннан сезнең белән сезнең фотоларны карап утырдык бит инде. Шунда әнигезнең искиткеч матур әтигезнең фотолары килеп чыкты. Әйдәгез байкау ясап алыйк әле, шундый йөзләре әти әнигезнең искиткеч морзалар нәселеннән диярсең, шундый матур кешеләр. Нинди нәселдәнсез? Кайдан тамырларыгыз килеп чыккан? Ахун авылында мин туып үскәнмен. Ә безнең әти әниләр, Амировлар, алар килгәннәр 1700-дән ишенче елларда Мамадыш районында кермән, үрге кермән микән ул, түбәнге кермәннән күчеп Верхнеуральскига китеп барган булганнар. Бер арба булып инде күп кенә ничә арбалар булып. Шунда безнең андагы ахунда торучылар инде, әйдәгез бездә генә калыгыз, ни анда йонсып китеп барагыз. Әле менә Кыйдыш дигән бездә елга ага, шундый матур урманнар, шундый хозур, матур табигатьле җирдә аларга әйткәч инде калыгыз, бездә бит урын җитәрлек, барыбызга да дип, алар шушында төпләнеп калганнар минең әти әниемнең ата-бабалары. Һәм без шуннан менә Аллаһа шөкер матур иттереп, аралашып, матур иттереп яшәп ятабыз. Шушы авылны яратып, аның шундый хезмәт сөйгән, шундый матур халык яши анда. Безне нәйләр инде учалыларында
Охом бәрәңгеләре дип тә ябәрәләр. Бәрәңгеде безнекеләр беренче утырта башлаган булганнар икән, каяндыр шундый менә алып килгән булганнардыр инде. Менә шулай итеп минең әти-әнием бик ябай, шундый эш сөяр халык инде. Алар менә шундый халыклар. Әтием минең бик шибәр. Инде аның матурлыгы, аның зәп-зәңгәр күзләрен матур итеп шундый. Әниме қарап тұрлары. Әнимнің енді, мына аның йылмаюы бүтін жерге жете. Шул тиклем мөләйім, йылмайып, Сәлимә кәйләрне жырлап жибәрсә енді, бүтін кіші шақ қатып аның шушы жырларын тыңлай тұрғандары, аны қат-қат сұрап жырлата тұрғандары еді. Элек бит инде келгенә шундый теге табан көйләре генә җырламаганнар. Алар озын көйләр белән һәр вакытта халык менә былбылым дигән җырны да халык бергә бер табында җырлап утыра торганнар. Хәзер бит андый җырларны табында җырлап утырмыйлар. Менә шундый эш сөяр гаиләдә мин туганмын. Аларның күңелләре чиста. Алар миңа менә теге внутренний культура дип әйтәм инде. Ул бит шулай ук Аллаһ Тәгаләдән, әти-әнидән килә. Кайбер кеше бит 5 институт битсә дә аларның ишке торышлары икенче төрле. Андый була алмыйлар алар. Менә шушындый матур гаиләдә инде. Алар җырмаң белән булганнар, яш вакытта спектакльләрдә дә уйнап йөргәннәр инде. Әнием җырлыйдыр инде, җырлыйдыр. Ул инде сугыш заманы балалары бит инде алар. Әнием 12 яшьтән уже эшли башлаган. Әнисен караган, чөнки абыйсы сугышта булды бит инде. Әнисе менә шулай итеп. Элек бит инде авыллар буйлап шундый талантлы балаларны эзләп йөриләр, алып укырга алып китәләр. Шундый момент булган әниемне дә алып китергә булганнар. Ну, әнием инде юк, минең әнием улы, мин китә алмыйм. Әнисе дә җибәрмәгәндер инде. Менә шулай торып, бәлкем әллә нинди артистка булып йөрер иде әле. Аның шундый шылтырап торган, шундый матур тавыш иде. Ул инде менә 60-79-да әз генә 80-гә кермей калды. Аның әле ул вакытта да тавышы шылтырап торадыр, шундый үзенә генә хас мелизматикасы, шундый матур тавышлы иде әни. Нәзифә ханым, аңлашылды, сез димәк әнигезгә ошап тавыш, талант ягыннан әнигезгә ошаган сез. Ә менә әнигез үзенең тормышында җырны сайламыйча, ә сезгә, сез үзегез тормышыгызда юл сайлаганда, ул димәк сезгә ярдәмгә килдеме? Ул сезне әйе балам бар дидеме? Фатихасын бирдеме? Әлбәттә. Әлбәттә. Күпләр бит инде, эй, артиста булдымы, най профессия дип каршы төшәләр. Алар юк, алар миңа каршы төшмәделәр. Балам, үзеңнең теләгең бар икән. Чөнки мин бәләкәйдән укыганда ук шул җен тиелгән иде инде. Җыр моңга гашик булып, бөтен җыр, бию, анда барсы да бергә барадыр инде. 100-гә якын кешелек хор бар иде. Безнең авыл бик зур бит ул. 3000-гә якын кеше яши. Әле дә Аллага шөкер. Авылыбыз гөрләп тора. Күп җирдә авыллар бетә, ә безнеке әле гөрләп тора, шөкер. Һәм әлбәттә, мин башлап җырлаучы да була торган идем әле кызлар ансамбленең. Менә шулай иттереп, волейбол, лыжа, йөгерү, нәмә һәр вакыт кайнап яшә. Нәлде мәктәп елларында. Шәп искиткеч. Нәзифә ханым, димәк сез бала чакта ук кем буларыгызны, һөнәрегезне белә идегез? Әйе. Мин фәкат җырчы. Фәкат җырчы. Чөнки элек бит инде бездә күбрәк пластинкалар тыңлыйдырык бит инде. Фәридә апаның, Әлфия апаның, Мәгафур Хисматуллин, Илһам Шакиров. Анан безнең авыл шундый ул теге алдынгы иде. Без Зыкиналарны тыңлап, теге «Я земля» дигән теге җырларын шулай итеп, аларны җырлыйдырык. Без урыс телендә дә бик шулай җырлыйдырык. Аннан теге «Детство мое, постой, не спеши, погоди». Шундый җырларны җырлап,
Үскәнгә микән, мин мына филармонияда эшли башлагачта, нишектер безнең шундый катнаш концертлар һәр вакыт була торган иде. Кайда гына чыксак та, безнең бит инде Башкортстаныбыз күп милләтле. Күп милләтле шундый җирләрдә чыгыш ясаган вакытта һәр вакыт мин рус әйберләрен җырлый торган идем инде. Шуңа күрә ул миңа ниндидер теге барьер проблема булмагандыр мөгаенда русча җырлау. Чөнки мин мәктәптә үк шулай теге чынагып үскән дигән кебек инде шунда җырлап. Менә шушындый минең яшьлек, Аллага шөкер, хыялларым, бала чактагы хыялларым тормышка ашты, Аллага шөкер. Ә без һәр вакыт сокланадыр идек. Алдыңгылар колхозда алдыңгы булып, ординаносисы булып эшләгән абыйлар, апаларга һәр вакыт. Әнием минең шулай ук лаек булды. Хезмәт Кызыл байрагы орденына лаек булды. Шулай алар нык эшчән халыклар инде безнең. Һәр вакыт менә хезмәт яраткан, тырыш халыкка мин һәр вакыт сокланып яшәдем. Һәм үземә дә их шундый булырга кирәк дигән ниндидер максатта куядыр идем. Менә максатларыгызга ирешкәнсез. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Теге сорап йөрмәдем. Җитәкчеләр күрә белделәр хезмәтемә, хезмәтемне баһалай белделәр. Шуның өчен мин рәхмәтлемен. Мин теге акча өчен генә миңа тегеләй булай дип, менә әле дә бит инде хәзер яшьләргә теге күбрәк акча дип. Ә мин үзем, чөнки яшьтән эшли башлагач, без бит инде 3 ай гастрольләрдә йөрдек. Артист халкының хезмәтен күреп, алар нинди условияларда эшләгәннәрен күреп, үскәнгә күрә, мин әлеге менә яшьләр бер 2-3 көнгә гастрольгә чыга башласалар, алар өчен ул проблема, ой, яшәү шарты юк, клублар алама, утлар юк, тегесе җитми, монсы җитми. Ә без бер лампочка булса да, элек бит инде үзебезнең ансамбльләр белән һәр вакыт гастрольләрдә йөрдек. Әлеге аппаратураны чагыштырып булмый, ул теге җир белән күк арасы. Шуңа күрә дә без үзебез тырышып, менә үзебезнең эшебезне яраткач, тамашачыны хөрмәт иткәч, аларны яраткач, без шын күңелдән һәр вакытта да менә честным, ихластан аларга без хезмәт иттек. Үзебезнең тамашачыга. Хөрмәтле тамашачылар, бу урында инде без сезгә бераз гына тукталып аларга һәм чәй эчеп аларга тәкъдим итәбез. Безнең белән калыгыз. Дәвам итәчәкбез.
ата. Шешім ағыра дейм, өкілмем ең. Қашылып әбеткендер ярата. Тұрмы яңғырлары күзіні, барыр юлны бұлды соғышқа. Жәйлер күзілер ерая бара, ғымыр қышты яққа ауша. Өтті күзілер, келді салқын қышлар, бұранлары қарлы қарата. Шәшім ағара дейп, өкінмем ең. Қышыны әбеткімдір. Құрметті тамашашылар, студия біздің бүгінгі қонағы Русияның һәм Татарстанның атқазанған Башқұртстанның халық артисті Салауат Юлаев есімдегі дәулет премиясы лауреаты, эстрада жыршысы, популяр эстрада жыршысы Нәзифе Жәуәт қызы Қадырова. Біз дәуам етеміз. Нәзифе ханым, шынлап та ижат юлығыз шул қадар бой болған, біз сіздің білен әңгеме башланған шыта көп кін аралашып алдық. Шул қадар зур-зур проектларда қатнашқансыз, енді шундай дәулет бөлеклеріне лайық болғансыз. Ғыммен, мен қазір бүгінгі күнде әйленіп қорап, өзім шундай шеп тұрмыш елі өттім деп әйткеніңіз бар мұзығызге? Дөнья болғаш, ол тегі гел, тегі оның оғы да, қорасы да бола, шуңа көре. Ишим яғыннан қанағатмын, Аллаға шүкір. Көп кіне мен енді өзім эстрада жыршысы болып келіп кірдім. Мен ана тегі балашақтан мағайында мен өзімні шуңа әзірлеген болғамындыр енді. Пластинкаларыны қоям да, қарайым да, емен түрлі харакатлар білен. Бұл жерді мен былайырақ жырларым, мансын былайырақ жырларым, мында былайырақ тұрырым, тігілі айтыредім, былай айтыредім деген кібі керек. Өзімні өзім нешектір шолай қазірлеу болғандар. Қайдағына балларын үйретмейлер, ненде студиялардағына қайдағына бүтін нәрсеге үйртелер бетінді. Онда бейтелерді, жырлаталарда, гимнастикада бүтін нәрсеге бүтін нәрсе бар. Әлік бетінді көбірек мұғайында тегі өзіңні тәрбиелеу болғандыр енді мұғайын. Шуңа көрі мен эстрада жыршысы болып келіп кірдім филармонияға. Онда енді мені Шамил ағай Күлбарисов тегі шундай направление берді деп әйтсем де ялғыш болмас. Ол айтты енді мынау вальсыңны дей Нәзифе әйленіп жырлай аласың ма дей енді. Вальс әйлене біләсің ма? Мәтен білем. Шынан әйдәлі, шылайтып әйләніп, жырлап қаралы деп, енді шынан әйләніп, тегі шынан тегі ней вақытында, проигрыш вақытында шындай харакатлар, нелер білән, мене бұл сеңе, фиғіліңе келіше, ол сен бік органичный, сенің бүтін дәнің өз орынында деп, мене шындай мене фатиха берді, һәм мен шындан нешіктір өзі өзімні қиырақ тұтып сәхнеде. Башланды енді менің шушы этап деп етегенді. Анан мен тегі бетенді кіші ол орындағына тұрға тиіш түгіл. Көресің, ішітесің. Нешіктір менің енді башқа жанрларыны да өзіләштіріп қорашы келді. Анан мен тұтындым романсларға. Ол мен енді башладым башта Рүстем Яхин романсларын мен бік яратып бірінші башқарған әйбірім ұныта алмайым болды. Ол енді бік менің яқын тередегі достарыма бік ұшуйдыр енді аларға ұшағаш деп мен аны сәхнеге шығардым шылай. И шыннан кетті менің ұзы романсларға
Шынан старинный русский романс, рус романслары, городские романсы, енді шынды нейлер сынап қорарға болдым, енді шынды нейлер білен. И олар тоже халыққа бек шалылар. Акцентын юқ дейділер енді шулай болғаш, мен тағы да оларыны үстеп, үстіріп дегендей. Онан бетінде біздің мына бұл ижатташлық Салауат Низамуддинов білен ол, менің юбилейға, зұрғына юбилейға, мені половинки дегенді біз шығардық. Рок-опера қосмасын мәйме? Түгіл, рок-опера оңсы соңырақ болды ұжы. Рок-опера соңырақ. Мына шулайттырып, шушы зұр ішлерді, ішлеріне матурғын айтып башқарып шықтық. Шынан енді қой біреулер, «Эх, нешіліп, мен шоны ойламадым екен, шоны шулай мен баштарақ ойламағамын екен, шондырақ нейлер бұла бет енді кішінің тіге...» «Қызығып көйен «Эх» деймін, деймі?» «Әйе, әйе». «Күннәшу турында сөз бар ме? Әмнәшу түгіл, әйе, әйе, дәртләну». Іліктен концертларға әр вақыт, менің коллегалар әр вақыт үрділер. Бұл тағын ненде яңалық шығарыр екен, бұл тағын нәрсе ойлады екен. Дейбірек шындай өзләрі тәгі дәртләніп, ұх, мене тоже қадыр, мұна үшілерге керек, мұна үшілерге, мұна түгілейтірге, бұлайтырға, деп, мен кімгәдір, мотивация кімгәдір. И шулайтып, біздің рок-опера мұна келіп шықты, ол енді тоже Мәдина апай, Әнелер бетінде ғымыр бойы олар балалар үшін әр вақыт біз бұршылауыз бетінде оларның келешегін ойлайбыз. Маның білән болса нешік болыр, тігілей болса нешік болыр. Шондай мына бүтін кешіршілеріне мен кетіріп шығарғандай болдым шушы образда енді. Мені халық бұлай яратып, матур қабыл еттілер. Шулайтып, менің тігігіл башқұрт, татар жырлары біленгіне түгіл, рус әйбірлері де ол тоже бік көп вақытны ала, бік көп хәліні ала деген кебек, бік көп тұрышлық керек барсына да. Шыңа көрі бәлкім қой біреулер ойлайдыр енді нәйрек әзірек шыға нәйді записларда деп та ойлаушылар бардыр. Ну, мінә шындай түрлі яққа бөлінерге тұр келейінді. Но мен аны шын көңілден рахатланып мен аны ішлейм. Енді бұл орында айтасым келе, халық жырларында сіз ескеткеш басқарасыз. Һәм бұл орында менің тамашашыларға тәқдимім Пешен базары фестивалінде Қозанда 2022 жылда жазылған видеоны көрсетіп өтейік әлі. Ахун күйін тыңдап өтіңіз. Урам күйі, урам күйі, урам күйі бізінікі. Урам күйі, урам күйі, урам күйі бізінікі. Шықмасын душман сөзілер, шықсан өзі бізінікі. Шықмасын душман сөзілер, шықсын өзі бізінікі. Дусларын қорап қалсын, отларын отлап барсынла, дусларын қорап қалсын. Дусларын қорап қалғанда душман үрегі янсын. Дусларын қорап қалғанда душман үрегі янсын. Отларыңна жигіп қойсын, дуслар келген дейсіннер. Отларыңна жигіп қойсын, дуслар келген дейсін. Бірге әләшік, бірге әшік, бір туғаннар дейсіннәр. Бірге әләшік, бірге әшік, бір туғаннар дейсіннәр. Алға гүлге бізәгеннәр қамсамыл қабірлерін. Алға гүлге бізәгеннәр қамсамыл қабірлерін. Еш ғымырлер екі келмей біліңіз қабірлерін. Еш ғымырлер екі келмей. Эх, дуслар, екі келмей шол. Біліңіз біз қадірлерін. Мен аны концертларда, конечно, жырлап жүрді мен де әлбетті. Мені Фердинанд Салахов іштіп қалды да, Нәзифе, бұ жырыңны мен әбер әлі, дей.
Шынан мен аңа енді бік, бүтін нелерін, ыскеларын туры кетіріп, бік матур еттіріп, яздырып, қалдырдым, сөзлерін язып. И олар аны бік матур еттіп шығардылар, Яромир білән. Матур шынды олар ауыл кей, ахын кей деп, уран бойлап келелер, ялан аяқлап, сәхнәдән бетінді. Бік матур еттіп аны кетіріп шығардылар олар. Мен аларға шылай оқ рахметлемін. Бүті қойда татар халқы бар, олар бұ жырны бікті яраталар. Хәм аны білем Шаймиевнің қат-қат етіп жырлатқанын да білем. Субханалла. Хәм әйі аны Айдар Файзрахманов өзінің ансамблінда шушы күйге бейу қойды. Урам күйі, урам күйі деп, урамнан шындай сылы коллектив жарлап келелер һәм бие башлыйлар инде. Шундый менә шундый безнең ахын көе ул. Нәзифә ханым, инде бу урында тагын бер сорауым бар. Сорау дигәннән дә тәкъдимем 2024 ел бөтен дөнья татар конгресс тарафыннан шәхесләр елы дип игълан ителде. Без күпләр белә һәр хәлдә сезнең Габдрахман Кадыровның исемен саклаучы, кадерләп тотучы Шәхес булуыгызны да шулай ук. Инде шул кадәр билгеле, бөек мото узышчы, мото куышчы турында бәлки әйтер сүзләрегез булыр. Быелгы елда бәлки аның буенча тәкъдимнәрегез бардыр. Ой, Гөлшат туган каем, ул минең ничә еллар буе килгән менә монда гына утыра торган бер осколка инде ул. Менә шуны мәңгеләштерү турында бит инде шуны бик кирәк иде. Ул бит инде заманында безнең Башкортстанның бренды булган мотоспорт бит ул. Шул мотоспорт буенча безнең Башкортстаныбызны танып, чит илләрдә беләләр иде. Ул вакытта ул бит инде Советлар Союзында иде бит инде. Шушы Советлар Союзының җыелма командасы безнең егетләрдән торалар. Шулук Плиханов, Кадыров, Шайнуров, Дудориннар, Чекрановлар, менә алардан торадыр иде безнең шушы команда. Менә шушы кешеләрне нишектер бит мәңгеләштерергә кирәк иде. Аларның аллеясын булса, Габдрахманга памятник булса, шушы аллея тезелеп китсә, әле дә бит бик яраталар. Шушы соревнованияларга стадион тулып халық жиыла. Йылда үткәрәләр әлбиттә ненең Габдрахман Кадыров исеменә багышланган узышлар үткәрәләр. Мин бик рәхмәтлемен безнең анда булган егетләргә. Безнең потенциал бар, егетләр бар. Тик хөкүмәт ягыннан әзерәк кенә поддержка кирәк. Шушы егетләр тағы да уңышлырак шығышлар ясасыннар үшін. Әйтілген бетінде шәхісләр елында әгәр дә шушы эш келіп шықса, мен инде бик бәхетлі болыр едім. Бәлкім халықны біргәләштіріп, фонд эшләпме, теге ил төкірсә күл бола деген кебек шулай иттіріп, бәлкім шушы безнең егетләрнең рухын күтәріп, жіберу мүмкіншілігі болыр еді бәлкім. Бік керекле іш. Енді бұл орында сіз шындай күшлі, талантлы, ескеткіш шәхіс боларақ сізіні білеміз, әлбәтті. Тек шулай оқ, мен білем сізінің тұрмышта да шу қадыр ауыр мезгілдер, моменттар болған. Әйтігіз әлі, Нәзифә ханым, бұл моментларыны жеңіп шығарға сізге нәрсе ярдәм етті? Менің үшін әлбеттә ол бірінші менің ауыл, туғанларым, дусларым, тамашашылар, сәхнә. Мені һәр вақыт теге сәхнә ол һәр вақыт тонуста тұта. Дәвалаушығыз да болды енді. Әйе, дәвалаушы да ол теге бирешмәскә деген шундай шундай лейтмотив инде. Бирешмәскә, сығылмаска, бөгелмәскә. Шул гына. Рәхмәт. Димәк, бүгенге көндә, мәсәлән, авыр хәлдә калган кешеләргә сез нәрсә әйтер идегез? Тамашачыларыбыз, бәлки, чынлап та кемдер бардыр. Ничек тормышны дәвам итәргә икән дип утыручылар бардыр бәлки. Әйтүемчә,
бирешмәскә инде теге нык төпкә төшеп, теге кайгыга бирелеп, ялап кына утырып бер нидә эшләп булмый. Чөнки тормыш дәвам итә. Эшләргә кирәк, үзеңне нәрсә беләндер, ниндидер эш белән үзеңне, ниндидер шөгыль табып, җырдан да юаныч табасың. Кешеләр белән аралашудан да, үзеңнең хәлдә калган кешеләр белән аралашу кешене шулай ук давалый күтәрә. Ә нинди безнең мәчетләребез бар, нинди менә барып, менә шушы как раз шундый вакытта минең без Төркиядә фестивальга барган идек. Как раз Габдрахманнан соң инде. Зур мәчет Стамбулда. Анда менә шулай кердем дә. Менә әллә нинди ни килеп бөтен нәрсә менә төште миңа. Үзеннән үзе күздән менә сөбүрләп яш тама. Үзеннән үзе күңел менә әллә ничек шушы ни таралган кебек булды бөтен менә монда укмашып торган шушы хисләр. Шундый миңа рәхәт, җиңел булып калды менә. Ул бит мәчет ул шулай ук нык кешене давалый торган җир. Чистарта. Чистарта. Күңелне чистарта. Бөтен алама уйлардан нәйтә арындыра. Менә шундый вакытлар инде. Рәхмәт, чынлап та тормыш дәвам итә һәм Нәзифә ханым бу урында каршы булмасагыз, безнең тамашачыларыбызга берәр җырыгызны бүләк итеп үтсәгез иде. Туган авылым минем, куяныңда синең, гөрләп үтте үсемер ялларым. Карарын хуш исле, әр шақ язлар төсле. Син дә туды тәуге жарларым. Иниш буен ямле суларыңда шулай, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген без сезне искиткеч шәхес. Русиянең һәм Татарстанның атказанган Башкортстанның халык артисты Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Чын талант иясе. Шәхес сүзенең зур ш хәрефе белән язылганы Нәзифә Җавад кызы Кадирова белән таныштырдык. Инде Нәзифә ханымны белмәгән кеше юк әлбәттә. Тик сез аны тагын да яңашарак, бәлки яңа нукталарын, төрләрен, нюансларын да бүген күргәнсездер дип ышанасыбыз килә. Нәзифә ханым, бүген безнең белән булганыгыз өчен, шушы ихлас әңгәмәгез өчен сезгә зур рәхмәтләребезне әйтәбез.
Рахмат, рахмат. Қадірлі тамашашылар, шуның білен біз бүгінге хушлашабыз. Бірге болайық.